Бу спектакльнең идеясы исеменнән чыкты дөресен әйткәндә. Менә Бию пәри дигән ишетеп, Дию пәри анасы Бию пәри дип кыланып кына Илдус абыйдан көлеп кенә бер әйткән идем аңа, син Бию пәри дип. Шуннан соң карам әйтә, кызык исем бу бит бу дип. Шуннан соң Илдус абый теге бии торган артистлар, гомумән безнең урта буын артистлары, шул Радик Бариев, Искәндәр Хәйруллин, шул буын артистлары, алар барысы да бик әйбәт хәрәкәтләнәләр, әйбәт бииләр. Ничектер шул, шул юнәлештә спектакль эшлисе килде һәм бу әлеге пьеса туды. Һәм менә инде ул башта ул юбилей өчен дип эшләнгән, аннан соң без аны киңәйтеп, инде чын мәгънәсендә пьеса дәрәҗәсенә җиткезеп эшләп бетердек. Һәм менә 21-е, 22 декабрьнең, Алла теләсә, премьера. Бию пәрие, хореографик, музыкаль комедия.